Бор хезмәт юлын районыбыз язмасы булган Маяк газетасы редакциясына багышлаган кадерле хезмәттәшебез, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы Шарипова Резида Сәрвәр кызын ихлас күңелдән юбилее белән тәбрик итәбез. Резида Сәрвәр кызы Мәллә елгасына сыенып утырган Мәндәй авылында дөньяга килә. Кечкенәдән иҗатка омтылып, әдәби түгәрәкләрдә шыныгып үскән кыз, мәктәптән соң Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлеген тәмамлый. Яшь белгеч хезмәт юлын мәктәптән башласа да, бик тиз журналистикага кереп китә. Үз эшен биш бармагы кебек белгән каләмдәшебез үзенең кыю каләме, көнүзәк язмалары, нечкә хисле шигырьләре, тапкыр юморескалары, җырлары белән азнакайларның күңелен яулап, зур ихтирам казанды. Районыбыз ел язмасына лаеклы өлешен кертте. Әйткәндәй, моның өчен күпме көч салуын, вакыт сарыф итүен, ничәмә чакрым юллар үтүен ул үзе генә белә. Резида Сәрвәр кызы редакция каршында оешкан Гөлстан әдәбият сәнгать берләшмәсе җитәкчесе буларак та, яшь каләм тибрәтүче яшь талантларны барлауда, иҗатчыларга ярдәм итүдә зур эш башкарды. Аның иҗаты киң кырлы булуы белән бергә җимешле. Әдәбият өлкәсендә ирешкән уңышлары өчен ул мәртәбәле бүләкләргә лаек булды. Резида Шарипова Татарстанның атказанмасы күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәре. Үз эшенең остасы булуы өстенә Резида Сәрвәр кызы гаиләсендә кадерле тормыш иптәше, уңган хуҗабикә, сөекле әни дә. Ире Айрат белән тигез матур гаиләдә алар ике кыз тәрбияләп үстерделәр. Бәхет сызганып эшкә бирелгәннән килә дигән сүзләр нәкъ аның турында әйтелгән кебек. Алдагы көнегездә дә шәхси тормышыгызда, үзенчәлекле матур иҗатыгызда, үзегезгә генә хас булган илаһи дөньягызда гел шул без белгән тынгысыз һәм кайгыртучан, тәвәккәл һәм батыр, хыялый һәм ихлас, сабыр һәм зирак, акыллы Резида апа булып калыгыз. Сезгә бетмәс төкенмәс көч, саулык, сәламәтлек, балалар игелеге, җан тынычлыгы телибез. Алдагы гомер юлыгыз күңелле вакыйгаларга бай булсын. Өмет хыялыгыз чынга ашсын. Айрат абый белән бергә бәхеткә генә төренеп, тормышның һәр мизгеленнән тәм һәм ям табып яшәргә насыйп итсен. Дөньягыз бүгенге кебек гел чәчәкләргә күмелсен. Кабатланмас елмаюгыз белән тирә-юньне ямгә төрегез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сезгә барында. Аппак карлар кебек бәхет яусын туган көннең һәрбер таңында. Йөрәкләрегездә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сезгә сәламәтлек, бары шатлыклар. Хөрмәт белән һәм яратып, Маяк газетасы редакциясе коллективы.